Etugante immatutel. Et kem en kem nentelen. Dünyada kubner sevilden. Sintuantel arkalı. İnge lak putel belen. Eken pişkede kilengen. Annerite nerbuye. Epke muhige yata silegen. Etugante. Hırvakıta. Ярдымен белән сенем. Кечкенеден аңлашылган. Шатлыгым, кайгым минем. И туган тел. Сендә булган. Иң элек кыйылган дугам. Ярлы фагыл дип үзем һәм әткәм әнкәмне хода.